эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Сак булыгыз, ялган ишемлек. Әлмәтле гаражында үзгә ликер аракы заводы оештырган, җинаятьчене хокук сакчылары тоткарлаган. Иратка нинди җәза яный? Техника, азык-төлек һәм мишләр. Битараф булмаган балалар Лисичанск халкына һәм мобилизацияләнгән ир-егетләргә гуманитар ярдәм җыюны дәвам итә. Яңа елга санаулы көннәр калып бара. Зәйдә бәйрәмнең төп кунагы урнаштырыла башлады. Җем-җем утлар кайчан кабыначак? Әлмәт складларының берсендә Әлмәтле үзгә ликер аракы заводы җиһазлаган. Хокук сакчылары биналарны тентегәндә 3000 литрга якын алкоголь, көмешкә аппаратлары, чиста спирт салынган савытларга тап булган. Урында шулай ук лимонад, буяулар һәм консерватлар табылган. Җинаять эшмәкәргә нәрсә яный? Здесь спирт находится, из которого изготавливается самогон. Там находится самогонный аппарат. Үзешчән завод буенча экскурсияны хокук сакчылары үткәргән. 38 яшьлек Әлмәтлегә гараждагы эшмәкәрлек 280 мең сумнан артык акча китерергә тиеш булган. Җинаятьче тиз арада хәмер сатып, шактый гына акча эшләргә ниятләгән. Товарның зур күләме шул хакта сөйли. Акциз маркаларсыз 2600 литрга якын алкогольле продукция тартып алынган. Иратның этил спирты җитештерү, тәкъмин итү һәм тарату өчен бернинди лицензиясе дә булмаган. Законсыз товарның 2300 литрга якынын градусы түбәнрәк булган спирт тәшкил итә. Эш материалларында 305 литр чиста спирт һәм көмешкә аппаратлары аерым исәпләнә. Буларның барысында җинаятьче эшмәкәр сыра кибетләренә саткан. Шулай ук законсыз лимонад, сироп, буяулар, хуш исле матдәләр, кислотлар алынган. Хокук сакчылары әлмәтләрне кисәтә. Өйдә җитештерелгән сыра һәм лимонад алырга теләүчеләр сыйфатсыз эчемлекләргә юлыгарга мөмкин. Шуңа күрә сатучыдан продукциягә тиешле сертификат сорарга киңәш ителә. Хәйләкәр эшмәкәрне 3 ведомство: Федераль куркынычлык хезмәтенең Әлмәт бүлеге, Дәүләт алкоголь инспекциясе һәм икътисади куркынычсызлык идарәсе аулаган. Соңрак көмешкә кайнатучы белән җирле тикшерүчеләр эшли башлый. Җинаять эше кузгатылган, Иратка 3 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный. Яршалыда яшәүче хатын-кызга руль артына исерек килеш утырган өчен 2 елга ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный. Ноябрь ахырында ул юл патруль хезмәте экипажы белән очраша. Җинаять эше тарихы шуннан башланып китә. Шәһәр судында ел башыннан алып хәмер яратучы машина йөртүчеләргә карата 60-ка якын җинаять эше каралган. Процесста безнең иҗат төркеме дә булды. Прекратить видеосъемку процесса. Так, яснее выразитесь, пожалуйста. Я прошу прекратить видеосъемку. Суд шунда ук карар чыгара. Иҗат төркеме утырыш залында калачак. Чаллының атаклы спортчысы 1 ел элек 2021 елның ноябрендә исерек килеш машина йөрткән өчен таныклыгыннан колак каккан булган инде. 1 ел вакыт узгач, янә хокук буза. Беренче тапкыр хатын-кыз ел ярымга таныклыксыз кала. Эш материаллары буенча күңел ачулардан соң төнге сәгать 2ләрдә хөкем ителүче дус кызының машинасы руле артына утыра. 5 минутта үтми хатын-кыз юл патруль хезмәткәрләре белән очраша. Шулай итеп хөкем ителүче 1 километрдан да ераграк китә алмый. Иртәнге 4нче яртылар тирәсендә хатын-кыз медицина тикшерүеннән баш тарта. Закон буенча исерек машина йөртүче һәм тикшерүдән баш тартканнарны бер үк җәза 30 мең сум штраф һәм таныклыксыз калу көтә. Хөкем ителүче судтан эшне аерым тәртиптә каравын сорады. Гаепләүче я хатын-кыз өчен 250 сәгать мәҗбүри эш, яклау исә иң йомшак җәза бирүне сорады. Эшнең барлык нечкәлекләрен исәпкә алып, суд 240 сәгать мәҗбүри эшләр билгеләде. Дәүләт автоинспекциясе мәгълүматы буенча ел башыннан районда исерек машина йөртүчеләр 12 ел транспорт һәлакәте ясаган. Аларда 4 кешенең гомере өзелгән һәм 12 кеше зыян күргән. Техника, азык-төлек һәм мишләр. Болыдан 60 тоннага якын гуманитар йөк Луганск Халык Республикасына юл тотты. Ярдәм мобилизацияләнгән иратлар һәм Лисичанск халкына тапшырылачак. Гуманитар ярдәмнең вакытлыча саклау пунктына оешма вәкилләре азык-төлек, җылы киемнәр китерә. Максим Алаев 6 тимер мич китергән. Аларны Пегас картинг клубы вәкилләре 2 көн эчендә ясаган. Ашамлы һәм кирәк яракларны шулай ук эшмәкәрләр, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре һәм битараф булмаган гади халык та тупларга ярдәм итте. Йөк җыюда азнакайлар да катнашты. Йөк шәһәренең Бы сарае территориясеннән кузгалды. Баулы районы башлыгы Ильяс Хозаиров гуманитар ярдәмне шәхсән үзе җиткәргә карар кылган. Ерак юл алдыннан ул катнашучыларның барысына да ярдәм өчен рәхмәтен белдерде. Риза һәм кием салоннардан тыш махсус операция зонасына Баулы районы бүләге 3 машина юл тотты. Ярдәм җыю алга таба да дәвам итәчәк.
Бу оешманың кунаклары махсус трубка ярдәме белән үпкәләрнең сыдырышлыгын тикшерә. Шуар рәсем ярдәме белән күз күремен билгели. Сәламәтлек һәм медицина профилактикасы үзәге хезмәткәрләре мөмкинлекләре чикле кешеләрне тикшерү узарга чакырды. Үзәккә шулай ук теләгән һәркем килә ала. Подбородок на подставку. Нажимайтесь к верхней части. Хорошо. Җиһазның нәкъ күзендә шуар шар рәсеме. Кеше аңа караган вакытта аппарат анализ үткәрә. Ерактан һәм якыннан күрү астигматизм дәрәҗәсе билгеләнелә. Офтальмолог өчен барлык мәгълүмат кагазга яздырылып бара. Күз басымы күзгә кагылмыйча гына үлчәнә. Кеше бары тик әз генә җил исүен сизә. Медицина профилактикасы үзәгендә күзне тикшерүдән башка кандагы шикәр, холестерин дәрәҗәсен үлчәргә дә мөмкин. Так, закрываем носик. Дыши. Вдох, выдох поглубже, молодец, выдох. Монда исә тулы күкрәк белән сулыш алып махсус трубкага өрергә кирәк. Ял иткәч тагын берничә тапкыр кабатлана. Югыйсә гадәттән тыш тирән сулыштан баш әйләнергә мөмкин. Табиб шул рәвешле үпкәләрнең сыдырышлыгын тикшерә. Монда шулай ук аяк артерияләрендәге үзгәрешләрне анализлар һәм тәннең масса индексын исәплиләр. Пациентка сәламәтлек картасы тапшыралар. Тикшерү ахырына якынлашканда әлеге дәфтәрдә шулай ук кардиограмма, тешләренең торышы турында мәгълүматлар барлыкка киләчәк. Иң ахырдан пациентлар белән терапевт сөйләшә. Нет, сахар-то это в пределах нормы, но на это еще не Сегодня вообще хороший. Раушания Яруллина диагностикага очраклы рәвештә эләккән. Хатын-кыз лаеклы ялда булса да, хастаханәләргә сирәк йөри. Бу юлым искәрмәм. Раушания ханым талон буенча эндокринолог янына килгән. 7нче катка күтәрелгәч, акция турында белеп алып, форсаттан файдаланырга булган. Тикшерү бушлай. Аны Татарстанда яшәүче теләгән һәркем уза ала. Инвалидлар 10 көнлеге дәвамында табиблар сәламәтлекләре ягыннан мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрне чакырган. Ак халатлар медицина тикшерүе турында онытмаска киңәш бирә. Чөнки бу организмдагы тайпылышлар турында вакытында белеп алырга ярдәм итә. Мондый тикшерүләр яшьләрдә дә очрый торган шикәр диабеты һәм инсультка китергә сәләтле югары холестеринны вакытында ачыклап авыруга ярдәм кулы сузарга мөмкинлек бирә. Биргә килүчеләр үз чиратларын көткән арада үлән чәе һәм файдалы тәм-томнар белән сыйлана алды. Әлегә тикшерү узмаганнарны 3нче поликлиника табиблары эш көннәрендә сәгать 8-дән алып кичке 4-кә кадәр 7нче катта көтеп калачак. Леногорскиның балалар иҗаты йорты яңа җиһазлар сатып алды. Бу Татнефть грантлары ярдәме белән мөмкин булды. Малайлар һәм кызлар хәзер ниләр белән шөгыльләнә алачак? Тулырак киләсе сюжетта. Элементы, гривы, хвост мы будем именно сегодня. Балалар иҗат йортының декоратив гамәли сәнгате түгәрәгенә йөрүчеләр хохлама, городец бизәкләре һәм башка халык иҗатын үзләштерә. Хәзер алар дымковы бизәкле ат уенчыгы ясыйлар. Өстәмә белем бирү йортында грант ярдәмендә балчык әйберләрен яндыру өчен муфил мич барлыкка килде. Хәзер яшь осталарының иҗат өчен яңа мөмкинлекләре ачылды. Яндыру миченнән тыш балалар иҗат йорты грант акчасына робототехника түгәрәге өчен санлы программалы лазер машинасы сатып алган. Биредә балалар төрле механизмнар җыя, лего модельләрен төзи. Шушы көннәрдә генә программалаштыруны үзләштерә башлаганнар. Бу эштә аларга яңа заманча җиһаз ярдәм итәчәк. Киләчәктә лазер белән эшләргә өйрәнгәч, яшь галимнәр төрле сувенирлар һәм катлаулы конструкцияләр өчен детальләр кисә алачак. Балалар иҗат йортында балта осталыгы дәресләре дә эшләп килә. Бирегә 75 кеше йөри. Малайлар һәм кызлар агачтан әйберләр ясарга өйрәнәләр. Алексей Жаков бирегә 4 ел йөри. Барыннан да бигрәк ул агачны яндырып рәсемнәр ясарга ярата. Түгәрәк укытучысы Владимир Сафронов сүзләренчә, соңгы вакытта балалар өчен әлеге һөнәрне үзләштерү катлауланган, инструментлар яраксызга әйләнгән. Грант акчасына яндыру өчен яңа приборлар да сатып алынган. Иҗат йорты 1956 елдан бирле эшләп килә. Бина төзекләндерүгә мохтаҗ. Шуңа күрә грантлар конкурсында катнашу дәвам ителәчәк. Балалар иҗат йортында социаль-гуманитар, физкультура, спорт һәм табигый фәнни юнәлешләрне үстергә планлаштыралар. Моның өчен урта хезмәт зонасы һәм заманча актлар залы кирәк. Зәйдә шәһәрнең төп чыршысын урнаштыралар. Җем-җемутлар кабынуга санаулы көннәр калып бара. Яшел чибәргә халыкны әле бер ай сөендерәчәк. Эш барышын Адилә Бурханова күзәтте. Яңа ел бәйрәменә дә күп калмый шәһәребездә аны каршы алырга әзерлек эшләре башланды. Төп чыршы елдагыча Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында урын алган. Чыршының каркасы һәм аңа ясалма ботаклар урнаштырылды. Бу мәйданда бизәүчеләр атнадан артык эшлиләр инде. Ерактан халыкны җәлеп итүче төсле утлы уенчыклар беркетелә.
На елке Чыршы 156 йолдыздан тора. Алар эзлекле рәвештә тоташтырылган. Яктырткычлар энергияне сак тотучы сары төскә ия. Булар барысы да махсус җиһазга тоташа. Бизәкләр 24 вольтка исәпләнгән. Аннан соң электр гирляндалары урнаштырылачак. Топчыршының биеклеге 16 метр. Аның янәшәсенә утлы иллюминацияләр, шулай ук Кыш бабай белән кар кызы сыннары һәм Яңа ел символлары булачак. Ял паркы көннән-көн әкият илен хәтерләтә. Топчыршы зәйлеләрдә һәм бәйрәм кунакларында матур хисләр калдырыр дип уйлыйбыз. Чыршыбыз безнең нык матур була, елдан-ел матурая. Алланың рәхмәте яусын. Кем шундый матур безгә матурлык бирә. Яңа елга ярты ай бар, бу уңайдан шәһәрдә эш дәвам итә. Ринат Фәрдиев паркындагы топчыршыны ачу 24 декабрьгә билгеләнгән. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең рәсми сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.